Эфирден алықлар вақты студияда Осынуриева исәмісіз. Бүгінгі шарылышының төп темалары. Яңа мэр сойланды. Бүгілмәді шәһәр советы депутатларының бірінші сессиясы болып узды. Ол қысқарына вақыт ішінде өзін шын ұжалашы, сөз һәм ішкішіз етіп көрсетті. Оның һәр сұрауға һәм һәр проблемаға тирән кіруі ғажапландыра. Hava тұрышы ауыл хезмәтчәннәре ягында. Районда қыр эшләре дәвам итә. Беймі секенде шәшуне бетердік азимайларыны. 2874 гектар азимай бадай чәштік. Шолай үк жер ішкәртүштер алып барылайынды. Әлмәт урамында күңелсіз хәл. Яшәүчеләр билгесіз шықырға азарлана. Хәзер су туа, чыга. Баздан су күтәрелә, бәрәңгене чыгарга кирәк безгә. Безгә бик нык бишайт итә бу. Балалар өчен дә опасно бу. Бөтен нәрсә өчен опасно. Әлмәт муниципаль районының мактаулы гражданы Бөек Ватан сугышында катнашкан, рухи көчкә ия һәм ватан алдында зур хезмәтләр күрсәткән Анатолий Михайлович Соколов 99 яшендә вафат булды. Анатолий Михайловичның яшьлеге авыр сугыш елларына туры килә. 1944 елда нибары 17 яшендә ул хәрби хезмәткә чакырыла һәм Тын океаны флоты составына керә. Анда аңа илнең ерак көнчыгыш чикләрен сакларга һәм япон милитаристларына каршы сугышларда катнашырга туры килә. Күрсәткән батырлыгы һәм кыюлыгы өчен Анатолий Михайлович югары бүләкләргә, 2-нче дәрәҗәдә Ватан сугышы орденына һәм Японияны җиңгән өчен медаленә лаек була. Сугыш беткәч, Анатолий Михайлович гомерен тыныч хезмәткә багышлый. Ул узак еллар Татспецстрой җәмгыятендә эшләп язмышын төзелеш белән бәйли. Гади эшчедән җитәкчегә кадәр күтәрелеп, Әлмәт районының һәм Татарстан Республикасының төзелеш тармагы үсешенә зур өлеш кертә. Аның хезмәт сөйшәнлеге, профессиональлеге һәм эшкә җаваплы мөнәсәбәте хезмәттәшләренең хөрмәтен һәм республика халкының рәхмәтен яулый. Луч телекомпаниясе Анатолий Михайловичның туганнары һәм якыннарының кайгысын уртаклаша. Кичә Бөгелмәнең Яшьләр сараенда Бөгелмә шәһәр советы депутатларының беренче сессиясы булып узды. Көн тәртибендәге төп мәсьәлә Бөгелмә шәһәре мэрын сайлау иде. Сессия эшендә Татарстан Республикасы Дәүләт советы рәисе урынбасары Юрий Камалтынов һәм Татарстан Республикасы Дәүләт советы депутаты Рифнур Сөләйманов катнашты. Шәһәр советының яңа составына 20 депутат сайланган. Алар барысы да утырышта катнашалар. Көн тәртибендә 5 сорау кертелгән. Беренчесе Бөгелмә шәһәр советына депутатлар сайлау нәтиҗәләре турында территориаль сайлау комиссиясе рәисе Вячеслав Наумов чыгыш ясады. Кодаш авыл җирлеге башлыгы мэр вазифасына депутат Дамир Фәттахов кандидатурасын тәкъдим итте. Ул кыскарына вакыт ішінде өзін шын ұжалашы, сөз һәм ішкішіз етіп көрсетті. Оның һәр сұрауға һәм һәр проблемаға тирән кіруі ғажапландыра. Ачык тавыш бирү барышында депутатлар бер тавыштан аның кандидатурасын хупладылар. Тавыш бирү нәтиҗәләре игълан ителгәннән соң Дамир Илдус улы Бөгелмә шәһәре мэре антын кабул итте һәм киләчәктә шешеләргә тиешле проблемаларны күтәрде. Бу юллар мәсьәләсе, йортларны капиталь ремонтлау сораулары. Май аенда Бөгелмәгә Фәрит Хайруллович белән килгәч, мин тормышымның ничек үзгәрәсен аңлап бетермәгән идем әле. Тормыш иптәшем шаярып, син хәзер шәһәргә өйләнгән булырсың инде дигән иде. Шулай килеп чыкты да. 118 көн дәвамында проблемалар белән урынга чыгып таныштым. Бөгелмә хәзер минем туган йортым кебек. Сессия ахырында депутатлар совет компетенциясенә кертелгән мәсьәләләрне алдан карау һәм әзерләү өчен шәһәр советының 4 даими комиссиясе составын расладылар. Айсылу Минибаева, Ямяхин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хуҗалыкларда исә кыр эшләре дәвам итә. Безнең иҗат төркеме Союз агро җәмгыятенең Кузай региональ җитештерү комплексында булып җитен уру барышы һәм Бөртек элеваторында кайнаган эшләрне күреп кайтты.
Авыл хуҗалыгында җитештерү процессының һәр этабы зур әһәмияткә ия. Бәхеткә икътисадның бу өлкәсендә эшкә бирелгәнлеге һәм тәҗрибәсе бәрабәренә эш сыйфатына китергән үз эшенең осталары бар. Михаил Горбунов шундый белгечләрнең берсе. Ул Союзагро җәмгыятенең оператор-технологы. Менә инде 15 ел дәвамында ул элеватор комплексы эшенә бәяләп бетергесез өлеш кертә. Оның эш көне наряд алудан башлана. Бирелгән бурычлары арасында бөртекләрнең дымлылыгын тикшерү. Бу параметр алга таба киптерү процессына турыдан-туры йогынты ясый. Эшнең һәр этабы игътибар һәм профессиональ якын килүне таләп итә. Михаил Михайлович өчен аның хезмәте кырым чыганагы гына түгел, горурланып башкара торган эш. В организации созданы все условия труда. Оешмада кеше хезмәт итсен өчен барлык шартлар да тудырылган. Хезмәт хакы тоткарлыксыз, вакытында лаеклы итеп түләнә. Достойная. Союзагро элеваторы борчак, сабан, бодай, җитен һәм көнбагыш ише авыл хуҗалыгы культураларының төрле ассортименты белән эшли. Бүген биредә инде 38,100 тонна ашлык кабул ителгән. Соңгы елларның төп казанышы җиһазларны модернизацияләү. Әйтик, узган елда совет киптергечен заманчага алыштырганнар булса, хәзер ясалма интеллект белән уникаль фотосепаратор линиясын монтажлыйлар. Яңа линия декабрьдә үк эшли башлаячак дип планлаштырыла. Раньше у нас Элеккеге җиһазлар белән якынча 96%ка чисталыкка ирешә ала идек. Бу фотосепаратор ашлыкны 99,9%ка кадәр чистарырга мөмкинлек бирә. Һәм шуның белән үзебезнең вакырлыкны сыңыннан да экспортка да үзебез җибәрә алабыз. и тем самым мы свою мелкосемянку можем даже, как сказать, отправлять на экспорт уже сами, без какой-либо там помощи, подработки со стороны. Шул арада Зәй һәм Әлмәт районнарын үз эченә алган Кузай региональ комплексы кырларында урып җыюның кызган чагы. Быелгы һава шартларына карамастан, аграрийлар продукциянең югары сыйфатлы булуын һәм базарда уңайлы торышын раслап, яхшы нәтиҗәләр күрсәтәләр. Бу сезонда 18360 гектар чәчүлек җирләрендә борчак, арпа, бодай, җитен һәм көнбагыш иккәннәр. Гомуми чәчү мәйданы 15500 гектар тәшкил итә. Калган өлеше Сидераль пар. Барлык культуралар буенча уртача уңыш гектарыннан 40 центнерга җиткән. Майлы җитен аеруча игътибарны җәлеп итә. Быел бу культурага 2200 гектар җир бүлеп бирелгән. Бүген аның 700 гектары инде җыелган. Бәйге секендә чәчүне бетердек азимайларны. 3874 гектар азимай бодай чәчтек. Шулай ук җир эшкәртү эшләр алып барыла инде. Игенчеләрнең уңышлары район администрациясе дәрәҗәсенә дә билгеләп үтелде. Бу исә авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре хезмәтенең мөһимлеген ассызыклый һәм киләчәктә дә уңышларга ирешергә тәргиш бирә. Ләйсән Галиева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт шәһәре рәисе Гобайдуллин урамында күңелсез хәл килеп чыккан. Урам башында урнашкан зур чокыр яңгырлы һава торышы вакытында тулып, урам буйлап ага башлаган. Әлеге хәлне безгә шушы урамда яшәүчеләр сөйләде. Алар безнең телекомпаниягә ярдәм сорап килделәр. Бу чокырның функциясе нинди? Ул кем карамагында? Бу сорауларга җавапны хәбәрчебез Аса Әхмәтҗанов эзләде. Без әлеге урынга килгәндә җылы һәм кояшлы һава торышы иде. Шуңа күрә бу чокыр яртылаш буш. Без килүгә халык шактый җыелган. Алар әйтүенчә, бу кыйда яңгыр суы гына түгел, канализация суы да кушыла. Моңа чокырдан килгән сасы ис ишарә. Бу проблема быел гына барлыкка килгән. Шуңа да карамастан халык инде кая гына мөрәҗәгать итмәгән, ләкин бер генә сорауга да җавап ала алмаганнар. Такая ливневка, территория, получается, которая потеряна всеми. Бу территорияның кемнеке икәнен беркем белми. Ни өчен аннан сасы искилүе турында безгә беркем җавап бирә алмый. Яңгырлар вакытында бөтен территория су белән тула. Менә бу канализация безнең урам булып ага һәм ахыр чиктә безнең күлгә ага. Анда җәй көне кешеләр су кыйна. Она течет рекой по нашей улице, уходит в конце улицы, у нас там обрыв и зона озера, то есть зона пляжа, где люди купаются, дети, взрослые. Әлеге урын Гобайдуллин урамында яшәүчеләрнең авырткан урыны булып тора. 2 атна элек шушы чокырны шушындый ачык килеш калдыралар һәм бу урамның халкы өчен һәм балалар өчен бик куркыныч урын булып тора. Яңгыр күп яуган вакытта ул инде бөтен урам буйлап сасы исле су ага. Әлеге видеокадрлар шушы урамда яшәүчеләрдән. Кеше яңгыр вакытында биредәге хәлне үз күзегез белән күрәсез. В общем, вот. Место, где
Прибежали водосборник. Все его затопило. И вода потихонечку оттуда уходит. Куда уходит? Вот сюда уходит. Вот сюда уходит. Так что как-то так. Да, погреба у нас у всех, вот у кого есть погреба, у всех вода появилась. Базлар тулды инде су белән элек мондай хәлнең булганы юк иде. Базлар безнең 2 генә метр тирәнлектә барыбер суга бата инде. У нас 2 метра всего. И вода стоит. Бұл проблема ол баштан бар иде. Ну анда су әз иде, ул мешать итмейді. Хәзер су тула, чыга. Баздан су күтәрелә, бәрәңгене чыгарга кирәк безгә. Безгә бик нык иде. Мешать итә бу. Балалар өчен дә опасно бу. Бөтен нәрсә өчен опасно. Яңгырлар вакытында шәһәргә алып баручы бердән-бер тротуар да су астында кала ди халык. Алар аны су җимерер дип борчыла. Безнең төшерү төркеме бу участокта эшләгән вакытта водоканал хезмәткәрләре дә килде. Алар тулы машина пычрак су суырттылар. Күргәнегезчә, су бары 5 сантиметрга гына кимеде. Бу проблеманы чишүдә халыкка ярдәм итү өчен без Әлмәт районы башкарма комитетына мөрәҗәгать иттек. Бүген водоканал хезмәткәрләре куйдан су суырту өчен кабат әлеге урынга чыктылар. Хәзерге вазгыятны җентекләп бәяләү һәм аны чишү буенча чаралар комплексын билгеләү өчен әлеге урынга комиссия килүе оештырылачак. Шуннан соң гына тиешле күрсәтмәләр биреләчәк. Әле бу низакка нокта кую тиз генә булмаска охшап тора. Иң элек әлеге территория кемнеке икәнен ачыкларга кирәк дип белгечләр. Аннар инде хуҗасы белән эш итәргә кирәк. Бүген бу сорау Әлмәт башкарма комитеты җитәкчесе контроленә алынган. Алсахмаджанова, Вадим Тарасов, Яңалкар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәтнең Нота Яшар симфоник оркестры үзенең 2нче сезонын дәвам итә. Бу проект Россия президенты мәдәният инициативалар фонды грантына узган ел гамәлгә куелды. Бу ел исә бу эш Татнефть компаниясе ярдәме белән дәвам итә. Музыкантларның эш барышын Рәдифә Ногманова күреп кайтты. Наша задача создать музыкальный фон, настроение. Регионда классик музыканы үстерү һәм яшь талантларга ярдәм итү. Проектның төп максатлары шуннан гыйбарәт. Әлбәттә, инде буларның барысы да үз яшьләр симфоник оркестры булдыру өчен барлык мөмкинлекләрне эшкә җигү дигән сүз. Нота оркестрының төзүдә узган сезонда ук 100гә якын кеше җәлеп ителде. Бу кураторлары, ярдәмчеләрдән тыш укытучылар, музыка белгечләре, әлбәттә, инде музыка мәктәпләре укучылары һәм махсуслаштырылган уку йортлары студентлары. Сейчас мне надо сформировать команду профессионалов. Безнең максат булган коллективның үзәген булдыру. Бу команда барлык оештыру эшләрен башкарачак. Балалар алар искиткеч, барысы да бик әйбәт булачак. Надо все это на ноги поставить. Очень многие вещи делал я сам. Вот, с нотами, даже с логистикой передвижения всего этого инструментария. Тогда сейчас я беру людей, то есть система выстраивается, а дети замечательно, все будет хорошо. Быел оркестр мәдәни инициативаларга ярдәм итүгә үз ресурсларын керткән Татнефть компаниясе ярдәме белән үсүен дәвам итәчәк. Бу ярдәм ансамбль репертуарын киңәйтергә, шулай ук остаханәләр һәм концертлар уздырырга мөмкинлек бирә. Оркестрның дирижеры Игорь Ежов, ул элегрәк Яршалыда шундый ук проектны гамәлгә ашырган булган. Аның тәҗрибәсе һәм илһамлануы оркестр катнашучыларына югары сәнгать стандартларына ирешергә һәм музыкаль әсәрләрен тирән эмоциональ якларын ачарга ярдәм итәчәк. Всех карт мы не раскроем, чтобы осталась немножко изюминка. Барлык серләрне ачасым килмәй, шулай да нинди программа әзерләвен әйтеп китә алам. Бу Пушкинның Метель повестена музыкаль иллюстрация булачак. В птицах внутри оно должно отстояться немножко. Вот. Но то, что сейчас мы уже готовим, это музыкальные иллюстрации к повести Пушкина «Метель». Репетициялар башланды, демәк концертта үзен озак көттермәячәк. Оештыручылар бу сезонда беренче тапкыр Россия креатив атнасы кысаларында чыгыш ясарга планлаштыралар. Ул октябрь ахырында булачак. Рәдифә Ногманова, Рамил Базардинов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Әлмәттә еш тылсымчылар үз куллары белән бәйрәм оештырдылар. Халыкны социаль яклау идарәсендә 16-нчы мәртәбә сәламәтлеге мөмкинлекләре шикләнгән балалар өчен «Я волшебник, мин тылсымчы» исемле күркәм һәм якты вакыйга узды. Балаларны бүләкләү тантанасын без дә күреп кайттык. Быел иҗат бәйгесе 69 нәни Әлмәтлене берләштерә. Күргәзмәдә алар ясаган 80-нән артык эш тәкъдим ителә. Балалар әтиәннәр белән бергә рәсемнәр, аппликацияләр, табигый материаллардан, балчыктан һәм текстильдән кул эшләре һәм композицияләр әзерли. Аларның һәр кайсы баланың эчке дөньясын һәм аның фантазиясын чагылдыра. Балаларның кул эшләнмәләренә bütün тырышлыкларын керткәннәре күренеп тора. Алар билгеләп үткәнчә кайберләрен ясауга бер атна гына вакыт китсә, кайберләренә инде берничә ай кирәк булган. Ястребовлар гаиләсе кызы Нелли һәм әнисе Рания «Мин тылсымчы» бәйгесендә даими катнаша. Үзләренең кул эшләмәләрен инде 8 ел тәкъдим итәләр. Шул вакыт эчендә җиңүче исеменә дә лаек булалар. Рания Ястребова бәйге көнкүреш ыгы-зыгысыннан аерылырга ярдәм итә. Шуңа өстәп балаларга үз сәләтләрен күрсәтергә һәм үз көчләренә тагын да ныграк ышанырга мөмкинлек бирә. Biz bu yılны кавер ясадык. Кызым үзе ясый, сатып алышам гына. Продукциясын үзе бәйләп, үзе ясап, мына беренче урыннар алырга ынтылып торабыз инде. Булай ел сайын катнашканда әйбәт бүләкләре дә бирелә, но безгә самый главный инде диплом, потому что без портфолио җыябыз, мәктәптә дә сорыйлар. Шуңа без шатланып катнашабыз инде. Я сделала сердечко на ковре. Мне эта идея пришла, то что ковер очень теплый, когда на нем делаешь. Я его начала делать в конце августа. Оештыручы Марина Власова 16 ел узуга карамастан бәйгенең максатлары үзгәрешсез калады. Чара мөмкинлекләре шикләнгән балаларны берләштерә һәм аларга иҗади фикер йөртергә һәм үз сәләтләрен күрсәтергә ярдәм итә. Иҗатның шикләре юк, ә игелек һәм ярдәм һәр балага мөгҗизага ышанырга һәм үзенең уникальлеген тоярга ярдәм итә. Үткәрелгән вакыт эчендә «Мин тылсымчы» бәйгесе шушы гади һәм әһәмиятле хакыйкатьне исбатлый. Конечно, основная цель – это стимулирование детей. Әлбәттә инде төп максат балаларны иҗатта үстерү. Алар үзләрен телевизордан күрәчәк, алар турында журналга язачаклар, социаль шелтәрләрдә сөйләячәкләр. Җиңүчеләргә һәм катнашучыларга бу алга таба үсәргә зур этәргеч бирә. Это стимул дает дальше развиваться. Хәйриячеләр белән берлектә оештыручылар яшь катнашучылар һәм аларның гаиләләре өчен кызыклы чара әзерли. Бәйрәмне балаларның яраткан геройлары белән күңелле анимация программасы һәм фуршет бизи. Бүгінгі чарылышта шулар иде. Мин Алсынуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.